Өзіңізді ничек хис итәсез? Әйбәт. Гөлнара Латыпова ревакцинация ясатырга килгән. Моның өчен Спутник Лайтны сайлый. Коронавирусның ни кадәр куркыныч икәненә гаиләбез белән инандык ди. Шуңа прививканы вакытында кадатып барырга карар кылган. Гаиләбез белән авырдык, шуңа күрә тагын да авырырга туры килсә дип, җиңелрәк хис итер өчен үзебезне барыбыз да вакцинация ясатырга уйладык. Прививка ясатучыларның күбесе вакцинаны икенче тапкыр алучылар. Кеше әзрәк булган урынна мобиль пунктларны сайларга тырышабыз диләр. Илназ Салихов киресенчә прививканы бүген беренче тапкырына кадата. Транспортта йөрер өчен кирәк, сәүдә үзәкләренә керер өчен дә кирәк, һәм үзенең өчен дә әйтәләр бит инде, сакланганны Аллаһ саклыйлар. Шуңа күрә дә ясарга уйладым инде, тынычлап йөрер өчен. Әлеге вакцина ясату мобиль пунктында октябрь һәм ноябрь айларында 1000-нән артык кешене кабул иттек ди табиблар. Яңа ел бәйрәмнәреннән соң килүчеләр саны сизелерлек кимәгән. Инде илгә омикрон штаммы керү сәбәпле прививка кадатырга теләүчеләр янәдән арта бара диләр. Айырма юк, эш көнендә киләләр, ял көннәрендә киләләр. Шулай ук 90-110 кеше көненә кабул итәбез. Олылар да киләләр, яшьләр дә киләләр, гаиләләре белән дә киләләр. Бик авыртулар да киләләр, куркалар. Кашиевлар гаилә белән килгән, бүген ревакцинация ясаттылар. Үзләре белән Калугадан кунакка килгән әниләрен дә иярткәннәр. Дмитрий табиб шуңа вакцина ясатуның ни кадәр мөһим икәнен белә. К сожалению, я терял своих коллег. Кызганыч, мин бик күп хезмәттәшләремне югалттым. Шуңа вакцинаны беренчеләрдән булып бөтен гаиләбез белән ясаттык. Әти-әниемнең дә хроник авырулары бик күп. Коронавирус юктырганчы саклануны өстенрәк күрәбез. Татарстанда вакцина ясау мобиль пунктлары Яршаллы, Түбән-Кама һәм Әлмәт шәһәрләрендә бар. Казанда алар 6. Пархау сәүдә үзәгендәгесенә хәзер прививканы икенче тапкыр кадатучыларның да кертәләр. Бүгенгә республикада 2 335 меңгә якын кеше вакцина ясаткан. Чулпан Касыймова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.